Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина алгатаба кайбер темалар турында кыскача. Кочаклашу, күз яшьләре, дуслар һәм якыннардан җылы сүзләр чалда, күзге чакырылыш башланды. Мәңгелек хәтер, 11-нче мәктәптә геройлар парталары ачылды. Җылы теләкләр һәм җылы киемнәр белән Чаллыдан Луганск Халык Республикасына чираттагы гуманитар ярдәм озатылды. Татарстанда контракт нигезендә хәрби бурычларын үтүчеләргә ярдәм итү буенча патриотик марафон үтә. Все свои киң күләмле патриотик марафон махсус хәрби операциядә катнашучыларны, аларның гаилә әгъзаларын хәрби комиссариатлардан контракт хезмәтенә җыю пунктлары, социаль хезмәтләр һәм хәйрия оешмалары хезмәткәрләрен, ватан сакчылары фонды, кол үзәк 117 белгечләрен, шулай ук дин әһелләрен һәм хакимият вәкилләрен берләштерде. Марафон көнне туры эфирларда контракт буенча хезмәт һәм махсус хәрби операция, шулай геройлар тарихы, социаль ярдәм чаралары турындагы сорауларга җаваплар алып була. Чаллыда все свои марафоны кысаларында агитация майданчыклары да эшләде. Волонтерлар һәм хәрби комиссариат хезмәткәрләре листовкалар тараттылар. Патриотик марафон 22 сәгатькә кадәр дәвам итәчәк. Көзге чакырылыш бара. Бүген Чаллыдан кораллы көчләр сафларына 40-тан артык хәрби хезмәткә алынган ир-егет китте. Кочаклашу, күз яшьләре, дуслар һәм якыннардан җылы сүзләр. Булар барысы да армияга озатуның аерылгысыз өлеше. Иртә таңга карамасан хәрби хезмәткә чакырылучыларны гаиләләре белән озаттылар. Алмаз Габдуллин яңа хәрби хезмәткә алынган 41 солдатның берсе. Аның сүзләренчә, армия ул зур тормыш тәҗрибәсе. Аны һәр өчен ират үтәргә тиеш. Һәр ир кеше армияның, так скажем, нәрсә икәнен белергә тиеш. Борчыла, бәлки белмим, нәрсә була, нәрсә көтәмим анда. Барыбер мин әзер. Морально, духовно әзер. Егетләр медицина һәм чакырылыш комиссиясын узган инде. Тиздән аларның кайсы частька әләшәге билгеле булачак. У нас подшефной части Йошкар-Ола сейчас, Москва. Но Москва мы попозже будем отправлять. Это где-то в ноябре, в начале декабря президентский полк пойдет. Сейчас дополнительный набор мы ведем. Ну, Севастополь. Все направления есть. Чакырылучыларны озатырга башкарма комитет җитәкчесе Фәрит Салахов та килде. Я вам всем желаю успешной службы. Год пролетит, еще раз говорю, не заметите, но получите очень много хорошего, положительного для себя. Я думаю, потом будет о чем рассказывать своим друзьям, когда придете с армией. Хәрби частьләргә чакырылучыларның чираттагы партиясын озату бер атнадан соң планлаштырыла. Лилия Гатина, Ленар Солтанов, яңалыклар. Мәңгелек хәтер, узган ел 11-нче мәктәптә мемориаль такталар гына түгел, геройлар парталары да ачылды. Алар махсус операция зонасында һәлак булган хәрбиләргә багышланган. И будете гордиться за имена тех ребят, которые отдали жизнь за нашу родину. Чын геройлар арасында Олег Дмитриев та бар. Тормыш сөючән спорт яратучы, барлык мәктәп чараларында катнашучы, технология һәм сынлы сәнгать укытучысы, үз укучысы турында шулай дип сөйли. Аның хөрмәтенә куелган партада сугыш юлы һәм хәрби хезмәткәр үзе язган шигырь сурәтләнгән. Анда кем утырачагын балалар үзләре хәл итә. Очень сидеть волнительно, потому что тебя посадили за ответственную парту, потому что, чтобы ты понимал, каково это быть, как Дмитриев Олег. Укытучы Ольга Львова сүзләренчә, бала герой партасы артында утырудан баш тарткан очракта булган. Я говорю, скажи, пожалуйста, ты почему не сел-то, ушел? Он говорит, знаете, мне было стыдно. Я пришел на урок без инструментов. Альбом был ни фломастеров, ни карандашей, не перенес все, что нужно было на уроке рисования. Мне было просто стыдно от того, что мне доверили, оказали такую честь, а я ее не оправдал. Икенче герой партасы Руслан Галямовка багышланган, ул тарих кабинетында урнаштырылган. Аның артында 1500 укучы утырган инде. Когда заходят, сразу внимание обращают это в первое время. Сейчас, конечно, привыкли, но они знают, что эта парта достойна только лучших. Потому что Руслан погиб
защищая нас, они это прекрасно знают и понимают. Геройларның парталары һәр вакытта да уку сыйныфларында тормый, алар бәйрәм чараларында, шулай ук мәктәп музеенда экскурсиялар, туганнары, хәрбиләр белән очрашулар вакытында күрсәтелә. Тагын 4 шундый парда урнаштырырга ниятлиләр. Лилия Гатина, Лейсан Габдрашитова, Артем Колесов, яңалыклар. Җылы теләкләр һәм җылы киемнәр белән Чаллыдан Луганск Халык Республикасына чираттагы гуманитар ярдәм озатылды. Исегезгә төшерәбез, 2022 елның октябреннан Автокала Лисичанск халкын бушлай тукландыруны оештырды. Көн саен Рөстәм Гатин командасы 5000 кешене ашата. Тулырак калдагы материалда. Ярмалар, тушенка, тоз, шикәр һәм башка күп төрле әйберләр. Әлегә азык теле хатын-кызлар һәм балалар, өлкән яшьтәгеләр өчен каралган. Год назад группа наших волонтеров во главе с Рустамом Гатиным, он находится здесь, реализует важный и нужный для жителей города проект по обеспечению горячим питанием более чем 5000 жителей города Лисичанска. Это ежедневно. Лисичанскидагы Чаллы волонтерлары 1 ел эчендә 2 миллион порция ризык әзерләгән. Бу юлы тыныч халык өчен гуманитар ярдәмнән тыш хәрбиләр дә өйләреннән әйберләр алачак. Подарки и посылки для челнинских бойцов, которые оказались рядом с Лисичанском. Вот так удивительно получилось. Мы недавно только узнали, что они рядом с нами, и мы сможем им их передать. Йөкнең гомуми авырлыгы 18 тоннаны тәшкил итә. Посылкаларны Лисичанскига инде берничә тапкыр барган машина йөртүче илтәчәк. Юллар анда хәзер яхшыра, Россия төзүчеләре торгызу эшләре белән шөгыльләнә дип белдерде ул. Барага коракмыйсыңмы, нитмисеңме дип сорадылар. Мен әйтәм, юк, мәсәлән, куркасың. Быел инде 20дән артык машина җибәрдек. Шул Луганск, Донецк якларына. Бу ярдәмне инде шәһәр җыя, халык җыя, волонтерлар булыша, предпринимательләр, водительләр, шоферлар дигәндә безнең инде алар үзләренең көчен куеп ярдәм итәсе килеп баралар. Гуманитар ярдәм җыюда күпләр катнаша. Булар волонтерлар да, битараф булмаган чаллылар да, эшмәкәрләр дә. Алар киләчәктә дә ярдәм күрсәтергә әзер. Чаллылар белдергәнчә, үзебезнекеләрне ташларга ярамый. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам, исән имин булыгыз. Широкая стопа, выступающая косточка, высокий подъем или большая полнота. Подобрать для проблемных ног правильную, а главное качественную обувь бывает непросто. Приходите на распродажу белорусской обуви. Себе подобрала вот такую обувь, которая мне вот подходит к моим ногам. При покупке одной пары обуви действует скидка 15%, а также другие приятные бонусы. При покупке 2 пар, 3 в подарок. 2 пары зимней обуви, в подарок куртка. Здесь женская обувь от 36 по 44 размеры, мужская обувь с 40 до 49. Подошва устойчива, не скользящая. Чтобы ножкам было еще более комфортно, можно подобрать гамаши и уютные носочки из шерсти яка. Добралась до этой выставки, о которой давно много слышала. Ноги у нас с возрастом болеют, косточки растут и хочется удобные сапоги. Отдел находится в торговом центре на Пушкинской. Режим работы с 9 до 19. Вас ждут до 21 октября включительно. Продсклад «Победа». Ветчина домашняя от Черкизова 163,90. Сыр ламбер 230 грамм 229 рублей. Успей купить куртку или пуховик за полцены. Только в октябре скидки до 50%. Магазин «Сибиряк», проспект Мира, 12А, остановка Медгородок, 9-й комплекс, 12А. Челны, встречай! Свежий улов прямо с Камчатки. Чавыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. С 16 по 21 октября. ТЦ «Грин», 1-й этаж. Остановка «Глобус».